Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Исәнмесез, хөрмәтле җыр сөючеләр. Яңа гасыр каналында үзешчән башкаручыларның җырлык әле телевизион конкурсы дәвам итә. Бүген бездә кунакта конкурсның беренче этабын уңышлы узган Буа һәм Чүпрәле районыннан килгән иң оста җырчылар катнаша. Бүген конкурсның икенче этабы әлеге конкурста Чүпрәле һәм Буа районы кара-каршы җырлашып көч тынашачаклар. Аларның җиңү-җиңмәвен тамашачылар билгели. Шуңа күрә тамашачылар сезгә мөрәҗәгать итәм. Экраннарыгызда күренгән телефон номерларына шалтыратып, ошаган район җырчыларына тавыш бирергә онытмагыз. Әйтеп үткәнебезчә, конкурста катнашучылар яшьләре буенча 3 төркемгә бүленәләр. Беренче төркем 7 яшьтән 17 яшькә кадәр, ягъни мәктәп укучылары. Икенче төркем ул лаеклы ялга чыккан ветераннарыбыз. Өченче төркем 30дан 55 һәм 60 яшькә кадәр булган җыр сөючеләр. Әйдәгез, җырчыларыбызга көч һәм дәрт биреп торучы музыкантларыбыз белән танышып китик. Катнашучыларга ритм һәм дәрт биреп торучы Николай Кириллов, бәрмә уен кораллары. Татар көйенең сүз белән генә әйтеп булмый торган барлык нечкәлекләрен безнең күңелләребезгә җиткерүче Динә Закирова, скрипка. 12 елдан артык җырлык әле тапшыруын әзерләп, җан биреп йөрүче Нәҗип Бәдретдинов. Бәйгебезне беренче төркемнән башлыйбыз, ягъни 7 яшьтән 17 яшькә кадәр булган мәктәп укучыларыннан. Һәм без сәхнәгә Буа районының яшь артистларын чакырабыз. Рәхим итегез. Üsken jirin izlep kışlar kayta tuğan yağına Birsin
yazlık üzlep Üsken jirin izlep Kışlar kayta tuğan yağına Vara yakın tügel Siniki tekünger Kaçırkem kaçı yanıma Vara yakın tügel Siniki tekünger Kaçırkem kaçı yanıma yazılar Mine kimsin nazlarımın sulanıp gitken şağında Dağın kilidi yazılar Mine kimsin nazlarımın sulanıp gitken şağında Yürek nişik düzer Ol bitimi dizer Sen kaytmazsan itkem yanıma Yürek nişik düzer Ol bitimi dizer Kaytmazsan itkem yanıma Vabat gitte qazılar Küpte tügül azlar Jıl yaptalar kışlarlar Vabat gitte qazılar Küpte tügül azlar Jıl yaptalar kışlarlar Yakın tügel sin aşağı günger Kaçırkem kaçı yanıma Para yakın tügel sin aşağı günger Kaçırkem kaçı yanıma Kaçırkem kaçı yanıma Kaçırkem kaçı yanıma Әлегенә без буадан килгән яшь җырчыларыбызның чыгышын тыңлап үттек. Аларга каршы шүпәрәлеләр ничек җавап бирер, хәзер күрербез. Тамашачыларның исенә төшереп үтәм. Телефон номерларына шалтыратып ошаган район өчен тавыш бирергә онытмагыз. Шүпәрәлеләр, сәхнәгә рәхим итегез.
Şeyli baba yazgı taşkınlar kilise taşkınlar demek şovlaşıp oğlumda yeşiller üsen tuğan oğlum benim karşımda hey kınılım aman ındılaşımda Kırlar buyla mine Yaşlık yıllarım ötken Şu yıllardan yaşlık dostum Yılmayıp çıksa iken Tuğan alım benim karşımda Hey gönlüm aman ıntılaşında Tuğan oğlum benim karşımda Hey gönlüm aman ıntılaşında Gönlüm aman ıntılaşında Тапшыруыбызның авторы Нәҗип Бәдретдиновка сорау бирәсем килә. Нәҗип абый, сез инде районнарга барып, безнең катнашучыларыбызны шушы конкурска әзерләп йөрисез. Менә әйтегез әле, Буада, Чүпрәледә сәнгатьтә эшләр ничегрәк тора? Буада да, Чүпрәледә дә сәнгатькә караш бик яхшы дип әйтер идем мин. Аны инде менә монда килүчеләрнең шушылай оешып, матур итеп килүләре дәлилләп тора. Ләкин минем әйтәсе килгән сүзем башка. Буада инде күптән сугыштан соңгы еллардан бирле музыка мәктәбе эшләп килә. Һәм шушы очрактан файдаланып, Буа музыка мәктәбен бетергән коллегаларымны искә алып китәсем килә. Иң беренче итеп мин озак еллар буе Илһам Шакиров белән кул тутынып эшләгән музыкантлар арасында зур абруйлы баянчы Ирек Галимовны искә алып китер идем. Ул менә шушы Буа музыка мәктәбен тамамлап, аннары училище тамамлап, гомере буе филармониядә эшләде. Шулай ук Илһам Шакиров төркемендә шактый гына эшләгән аккордеончы Сәйдәш Гарифуллинны искә алып китүдә дөрес булыр. Ул бүгенге көндә дә әле менә шу үзенең аккордеоны белән инде 50 ел халыкның күңелен күрә. Һәм инде тагын бер баянчыны искә алып китәсем килә. Ул да Буа музыка мәктәбен тамамлаган егет. Кызганычка каршы безнең арадан бик иртә китте. Ул Рамил Баһаутдинов. Менә минем шуны әйтәсем килә. Буалар бик матур җырлый әлбәттә, ләкин алар менә шушы Буа музыка мәктәбенең традицияларын дәвам итеп, музыкантлар, баянчылар да әзерләсеннәр иде һәм инструменталь музыкага зуррак игътибар бирсеннәр иде. Шыруыбыз кызганнан кыза бара, тамашачылар. Җиңүче район фәкать сез биргән тавыш санына карап билгеләнәчәк. Шуңа күрә шалтыратырга онытмагыз. Әйдәгез, Буа ветераннары, сүз сезгә. Tünlerde, yıldızsız tünlerde Tırmışның şəmi sünüp barğanda Dostlar kolun suzan, ayılı jеңіл uzan Жылы сүзләре дәва күңелгән Яхияр сөзі бар якын достарым Гомер бакчамдағы сайрар кышларым Яхияр сөзі бар якын достарым Гомер бакчамдағы сайрар кышларым Дәртлі жырлар болып, ерәгіме болып, ташығанда бәхеттің шатлығын. Достарға сөйлесем, сыр етіп ілешсем, барда менің күңелім саплығым. Яхияр сөзі бар якын достарым, Гомер бакчамдағы сайрар кышларым. Яхияр сөзі бар якын достарым, Гомер бакчамдағы сайрар кышларым.
Hasret kilgende de yazmışlar kilgende Dostun şını yalğanı sınala Biyişip jırlaşıp yaşayız gürleşip Ot oynatıp birgelep dünyada Siz var yakın dostlarım Ömer bakçamda sayrar kışlarım Siz var yakın dostlarım Ömer bakçamda sayrar kışlarım Siz var yakın dostlarım Әйдәгез хәзер Шүпрәлеләрнең җавап сүзләрен ишетер өчен аларны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Sandugaş gitme gitme sandugaş kanatlarım kaldırıp tuğan yerini kaldırıp bizi de tuğup üstünesin şık sularım Sandugaş, sandugaş Sen gidesin min kalan Duslarıma yırlar ışın Yırınıtıp kalan Sandugaş
kışlardan, kalsın başka kışlardan, saklarımın kırk ilden, gitmesin tuğan yerden. Sandugaş, sandugaş, sen gidesin min kalan dostlarıma, yırlar için yırını ıtıp kalam. Aldı bacım ey gözüme kaysı talıga kurnasın. Gözümü yımsam göz aldında tırgan gibi bulasın. Gözümü yımsam göz aldında tırgan gibi bulasın. Allah rüzgarlarsa idil boyu üzende Sadılmaz keşirler vurma sadısan da tüzeyde Sadılmaz keşirler vurma sadısan da tüzeyde Aldı bacım sayra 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 Gacı yalı dersin Sil sahiri tırmir kat yazam Tuğanlarıma iltersin Sil sahiri tırmir kat yazam Tuğanlarıma iltersin Allah rüzgarlarsa idil buyu üzende Sadılmaz keşirler vurma sadısan da tüzeyde Sadılmaz keşirler vurma sadısan da tüzeyde Sandıgacılar kıyada kıyala Sandıgacılar dik sayraşıp Yeşiki kızı var dünyada Sandıgacılar dik sayraşıp Yeşiki kızı var dünyada Allah rüzgarlarsa idil buyu Tuvayda Sağınmamın digen edim sağındıra şulayda Sağınmamın digen edim sağındıra şulayda Allah rüzgarlarsa idil buyu Tuvayda Sağınmamın digen edim sağındıra şulayda Sağınmamın digen edim sağındıra şulayda Rahmet Бәйгебез кызганнан кыза бара. Әле генә безнең ветераннарыбыз чыгыш ясады. Тамашачылар да кулларыннан телефоннарын ычкындырмыйча тавыш бирәләрдер. Чөнки безнең бүгенге конкурста катнашучы җырчыларыбызның язмышы бары тик сезнең кулда, хөрмәтле тамашачылар. Нәҗип абый, сез бу турында бик матур әйтеп үттегез. Шүпрәле турында нинди фикердә? Әйе, Шүпрәлеләр турында да мин бик матур фикерләр әйтә алам. Шүпрәледә дә музыка мәктәбе эшләп килә һәм аны бетергән музыкантлар да шактый минем танышлар. Мәсәлән, шул ук Минзәлә районында мәдәният бүлеген җитәкләүче музыкант Данир Фахретдинов. Шүпрәле турында сөйләгәндә тагын бер чарага әһәмият бирергә кирәк. Менә күптән түгел генә алар үзләренең якташлары Абдулла Рахимкулов фестивален ачып җибәрделәр. Һәм бу елдан-ел һаман күбрәк сәнгатькәрләрне җәлеп итә. Бу шүпрәлеләрнең үзләренең якташларын Габдулла абыйны хөрмәтләүләренең иң зур баскычы дип әйтер идем. Әйе, чыннан да безнең һәрбер районда хөрмәткә лаеклы безнең сәнгать әһелләребез бар. Бүтән дөньяга, бүтән татар дөньясына билгеле булган. Бу инде башка районнар өчен дә менә шүпрәлеләрнең шушындый зур фестиваль уздырулары үрнәк булып торыр дип уйлыйм һәм мондый чаралар безнең бүтән Татарстан буенча районнарыбызда узар дип ышанасы килә.
Әйтеп үткәнебезчә, җырлык әле телевизион конкурсы ул җырчылар конкурсы гына түгел, ә инде халык уен коралларында уйнаучылар бәйгесе дә булып тора. Шуңа күрә без хәзер сәхнәгә халык уен коралларында уйнаучыларны чакырабыз. Һәм гадәттәгечә сүзне буаларга бирәбез. Рәхим итегез. Әле генә без Яңа Шәшкәп авылыннан Алма Җиһаншин һәм аның укытучысы Рәис Нәгъмуллин башкаруында Курайда халык җырларын тыңлап уздык. Ә хәзер сәхнәгә республикабызның Файзулла Туишев исемендәге гармончылар фестивале лауреатлары Чүпрәледән гармончылар триосын чакырабыз. Егетләр, рәхим итегез, сәхнә сезгә.
3-nче төркемне чакырабыз. 30дан 55 һәм 60 яшькә кадәр булган җыр сөючеләр. Һәм гадәттәгечә беренче булып буалар башлый. Тамашачылар, исегезгә төшереп үтәм. Җиңүче район фәкать сез биргән тавыш санына карап билгеләнәчәк. Шуңа күрә телефоннарыгызны кулыгызга алып, тавыш бирергә онытмагыз. Безнең авыл өсләренә дә йылдыз яна яктыракла, йылдыз яна яктырак. Айга да йылдыз бик якын, сине генә миннән ерак. Айга да йылдыз бик якын, сине генә миннән ерак. İsmeli şil, tuğdalı şil, üzme gülünün şeşegin ile, üzme gülünün şeşegin. Olga kilmi bilip bulmay, başının ni küreşegin. Olga kilmi bilip bulmay, başının ni küreşegin. Sızılıp dağlar atkan şahıda, yaman su bula yazınla, yaman su bula yazın. Ayrılasın aldan bildim, yalğız küredim kırpazın. Ayrılasın aldan bildim, yalğız küredim kırpazın. Ayrılasın aldan bildim, yalğız küredim kırpazın. Yalavalar, yallarga tinge nindi ile var, nindi şara var. Üsken illerge tinge dene
Nindi ile var, nindi jire var. Tuap üsken illerge dene yağmadır, dene yağ ki dene yağmadır, dene yağ ki. Wet bualar kiragin birdiler içmasam. Ey, dürüst eytesin Raul abi. Şüphrelelerinin cevabı nindi bulur iken? Sahne sizge şüpreliler, rahim etiniz. Ayele bir akta idik biz, Jitmiş şakırım jirden girdik biz. Akal fakının tağılgan şağı, Akal fakının tağılgan şağı, Tuğanlarının sağımgan şağı. Altın tenke bir zurmal tügel, bir görüşüz eleni. Akal fakının dağılgan şağı, Akal fakının dağılgan şağı. Tuğanlarının sağımgan şağı, Tuğanlarının sağımgan şağı. Sağınularım yar su dingez gibi, yaralarından taşı urğılır. Tanırsın mı tanlar atkan şakta, yangırasam mınglı jır bulur. Tanırsın mı tanlar atkan şakta, yangırasam mınglı jır bulur. Susaganda jöyüp şersen mi, şıktamışısı bulsam şiremde. Kumazsın mı akku belek gibi, oynamışsam senin direğde. Kumazsın mı akku belek gibi, oynamışsam senin direğde. Tanırsın mı yürgen yollarında, şeşek atsam nazlı gel bulur. Ağırlıklar kilise
mine Ararman min nazlı jil bulan Ağırlaklar kilise şakır mine Ararman min nazlı jil bulan Ararman min nazlı jil bulan Шулай итеп, Шүпрәлдән килгән җырчыларыбызны тыңладык. Бу аларга алар бик яхшы итеп җавап бирделәр дип уйлыйм. Җиңүчеләр билгеләнде. Тамашачылар, сез үзегезнең экраннарыгызда җиңүче районны күрәсез. Бүгенге бәйгедә катнашкан кунакларыбыз белән без сау булашабыз, аларга киләчәктә иҗади уңышлар телибез. Бүген бездә кунакта Буа һәм Шүпрәле районыннан килгән иң оста җырчылар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар.